Хайырлы иртә, дуслар. Бүгенге тапшыруның беренче сәламен без Яңа Терешка авылында гомер кичерүче Наил Камилевич Файзуллинга юллыйбыз. Аны бүген каршылаган матур туган көне белән яраткан тормыш иптәше Розалия, балалары Ринат һәм Раил котлыйлар. Гомеремнең авыр мизгелендә очраткан җан юлдашым. Бар күңел борчуларымны да аңлый алган, яраткан ирем. Безгә бар яктан да үрнәк булган, яраткан әтиебез. Бүген синең матур туган көнең. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын. Наил гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле. Чөнки гомеремнең бизәге балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр, Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Бу тормышның җил давылларыннан юлларымда саклап баручым. Кайгы шатлыгымны уртаклашып, ай кояштай балкып янучым. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән безне иркәләп үстереп, матур гомер кичерергә язсын сезгә. Ә инде без үз чиратыбыздан синең йөзеңә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Әтиебез, әзрәк тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп, дәрт, кешен, җаныбызны үзеп бирергә дә жәлләмә без әткәй синең өчен. Кадерле Наил Камилевич, тормыш иптәшегез Розалияның назлы мәхәббәте, ягымлы карашы, җылы хисләре гомер дәвамында бүгенгечә сезнең күңелегезне канатландырып торсын. Балаларыгызның хөрмәте һәр гамәлдә ышаныч һәм көч бирсен. Тормышыгызны хәзерге матур, күңелле җыр сыман бизәп торсын. Seni köttüm, yar ettim parlı kanatım. Seni bu kaderli tik meni yarattım. Kim aytsa bir nahaksız, ışanma yalgan. Mehabetsiz seyli karашым. Sen bugünden öz kulun bilen meni salutlarga. Tik meni yaratıp tuktama. Arabızga kirseleri tabarman var, üzülgen jiplerini yolgarman. Bu jirini ingelep buyulap yol yasarımın. Sen dilesen min ışarımın. Senin üçün dengezelerden, daryalardan yol yasarımın. Arabızga kirseleri tabarman var, üzülgen jiplerini yolgarman. Bu jirini ingelep
буйлап юл ясармын. Nazlım, canım, seni küttüm, yar ettim, bulup yarattım. Büyük bu cihanda tiksin kanatım. Kim aytsa birine haksız, ışanma yalgan. Yaratу sizleri sili qarashim. Sen bugünden öz qo'ling bilan meni salutlarga tik meni yaratib to'xtama. Sen tilasang men usharman. Sening uchun dengizlardan, daryolardan yo'l yasarman. Orabizga kirsalar tovarman, bor üzülgen jiplarni yog'arman. Bu she'rni inglab bo'ylab yo'l yasarman. Yaratganim sengina, jo'natganim sengina. Uchmoq bo'lur yashar she'rim, yonarima kelgina. Sen tilasang men usharman. Sening uchun dengizlardan, daryolardan yo'l yasarman. Orabizga kirsalar tovarman, bor üzülgen jiplarni yog'arman. Bu she'rni